Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба койбір темалар турында кыскача. Сок булыгыз тәрәзә, сабыйларны ел сайыны язы җәй кабатлана торган җәрәхәтләрдән ничек саклап калырга? 20 тонна кирәкле йөк Чаллыдан чираттагы гуманитар ярдәм партиясын җибәрделәр. Җиңү көненә санаулы көннәр калды. Чаллыда 9 май бәйрәменә нинди әзерлек бара? Сок булыгыз тәрәзә. Алабугада 3-нче каттагы тәрәзәдән 2 яшьлек бала егылып төшә. Бу вакыйга 26 апрель кичендә шәһәр йортларының берсендә була. Хәзерге вакытта бала Кама балалар медицина үзәгендә дәвалана. Сабыйларны ел сайын язы җәй кабатлана торган җәрәхәтләрдән ничек саклап калырга? Тулырак Айзилә Шаймөхәммәтова сюжетында. Жылы һава температурасы шәһәр халкын тәрәзәләрне ачырга, барлыкка килгән шибен бөҗәкләрдән махсус тәрәзә шелтәрләре урнаштырырга мәҗбүр итә. Булар барысы да балалар өчен яңа куркыныч тудыра. Алар тәрәзәдән ялгыш егылып төшәргә мөмкин. Чтобы ребенок твой не падал, во-первых, нужно контролировать, как ты закрываешь окна, а потом, в конце концов, ты родитель, ты должен смотреть за ним, а не увлекаться телефоном с интернетом. Вот и все. За детьми надо следить, детей надо занимать. Наверное, как-то так, ну и, соответственно, разговаривать, уделять внимание больше. Антон Комлев сүзләренчә, беренче чиратта ата-аналарга балаларны күзәтергә, тәрәзәгә менү мөмкинлеген шикләргә һәм тәрәзәне бикләү турында онытмаска кирәк. Есть детские замки. Они есть у каждого окончика. Можно зайти в любой оконный офис, и в любом оконном офисе будет продаваться замок. Причем цены разнятся, буквально там от 200 рублей за замок до 1000. Тут уже можно выбирать по вкусу. Все они нормально запираются. Главное, ключик прятать. Быел Чаллыда балаларның тәрәзәдән егылып төшү очраклары теркәлмәгән. Алабугада тәрәзәдән егылып төшкән сабый исә Кама балалар медицина үзәгендә дәвалану уза. Пострадавший ребенок находится в отделении, получает всю необходимую терапию, на сегодняшний день в состоянии средней тяжести. Еще раз хотелось бы напоминать родителям, чтобы детей не оставляли от них дома, особенно летом, когда тепло, жарко на улице, что окошки открытые. И напоминаем, что москитные сетки не спасают от падения. Санап үтелгәннәрдән тыш сабыйларның әти-әниләренә тагын берничә әйберне исәпкә алырга кирәк. Бала тәрәзә төбенә менә алмасын өчен тәрәзә янының барлык җиһазларны да алып куярга кирәк. Айзилә Шаймөхәммәтова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. 20 тонна кирәкле йөк бүген Чаллыдан яңа төбәкләрдә яшәүчеләргә һәм хәрбиләргә чираттагы гуманитар ярдәм партиясын җибәрделәр. Бу азык-төлек, дарулар һәм башка кирәкле әйберләр. Толырак калдагы материалда. Пилоткаларда плакатлар, Россия һәм Татарстан флаглары белән менә шулай территориаль-иҗтимагый үзәре рәисләре тантаналы рәвештә хәрбиләр өчен кирәкле йөк белән фураны озатырга карар кылган. С первых дней уже каждый раз приходим сюда поддержку. Знаете, это же ведь душа так за них тоже болит, что мы здесь, а они там. Комсомол районында яшәүчеләр шәһәргә гуманитар ярдәм җыярга ярдәм итеп кенә калмыйча, аны үзләре җибәрәләр дә. Безнең солдатлар тылда булуыбызга мохтаҗ булганчы, шулай эшләячәкбез дип билгеләп үтте 10-нчы комплексның үзләре рәисе. Это радует, что у нас есть такие добрые, неравнодушные наши жители, которые даже мы их не просим об этом, они сами приходят и говорят, вот мы готовы сами оказать какую-то посильную поддержку, и это говорит о том, что мы неравнодушны, это говорит о том, что это делается от чистого сердца. Битараф булмаган Чаллы халкының изге теләкләре һәм алкышлары астында шофер кирәкле әйберләр төялгән йөк белән хәрбиләргә юл тотты. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Артем Колесов, яңалыклар. Хәтерлибез һәм горурланабыз. Волонтерлар шәһәр урамнарында Георгий тасмаларын таратуны дәвам итәләр. Бүген аларга дәүләт автоинспекторлары да кушылды. Активистлар белән бергә алар бәйрәм символларын автомобильчеләргә дә тапшырдылар. Толырак хәбәрчебез сюжетында. В преддверии праздника Великой Победы ГИБДД Георгий тасмалары һәм тематик наклейкалар Хәсән Туфан проспектында автомобиль йөртүчеләрне нәкъ менә шундый бүләк көтә иде. Дәүләт автоинспекторлары волонтерлар белән бергә машиналарны туктатып шоферларны котладылар. Но считаю, это память, это святое, поэтому только хорошо, положительно. Будете носить ленту? Я ее прикреплю, да, обязательно, 9 мая. Приятно, да, такое получать. А что для вас вообще 9 мая? 9 мая, получается, победа наших. Будете носить ее? Обязательно.
Обязательно. А что для вас 9 мая? Как будете праздновать? Это победа наша общая. Очень приятно. Спасибо большое организаторам этого конкурса, вот этой акции. Правильно? Правильно. Акции. Поэтому мы очень довольны. Спасибо большое. помним. А вас всех с наступающими. Шаллыда Георгий тасмасы акциясы ел сайын үткәрелә. Бер көн эчендә волонтерлар 500-гә якын тасма тарата. Акция кысаларында волонтерлар шулай ук җиңү символын ничек дөрес кияргә кирәклеген дә аңлаталар. Мы подходим к прохожим и говорим им о том, что мы помним, другими словами, то есть мы рады вручить вам эту ленточку как символ победы. Это почтение памяти умершим солдатам, всем, кто воевал за нас и помогал в тылу. А что для вас 9 мая? Ну, это День Победы, во-первых. Победа предков наших дедов, наших отцов. Шәһәр урамнарында Георгий тасмаларын волонтерлар 9 майга кадәр таратачак. Айзилә Шаймөхәммәтова, Христина Балабанова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Җиңү көненә санаулы көннәр калды. Шаллыда 9 май бәйрәменә әзерлек бара. Урамнарны бизи территорияләрне тәртипкә китерә башладылар. Айзилә Шаймөхәммәтова сюжетында авто шәһәрнең бәйрәмгә әзерлеге турында. Шаллы халкы шәһәрнең киләсе бәйрәмгә ничек үзгәргәнен күрә. Конечно же, святой для всех праздник 9 мая. Я тут рядом живу, я выйду прямо сюда. Начало праздника, будем все мы здесь. Торжественно, да. Все это будет красиво, как обычно, еще красивее будет. Заметила, что трамваи стали ездить, и у всех стоят флажки нашего флага. Ну и вообще чистоту навели в городе. Ну, вообще красиво очень. Йортлар зур плакатлар, шәһәр флаглар һәм декоратив конструкцияләр белән бизәлгән. Узган еллардагы кебек җиңү көненә багышланган чараларның күбесе бер көн белән генә шикләнми. Бу апрель һәм май айларында башланган хәрби тематикага төрле проектлар, шулай ук ветераннарга аерым игътибар билгеләре. Ставим задачи по достойному проведению всех мероприятий в преддверии 9 мая, в день 9 мая. Одним словом, все необходимо сделать так, как положено. Җиңү көненең иң ихлас чараларының берсе дип шалылар үлемсез полк акциясын саныйлар. Рамил Халимов билгеләп үткәнчә, быел урамнар буйлап традицион масштаблы йөрү булмаячак. В этом году он пройдет в новых форматах. Фото ветерана можно разместить на автомобиле, на одежде, на аватарке в социальных сетях, на стенах памяти. 9 майда Шаллы халкын бөтен ил белән бергә Бөек Ватан сугышында җиңүнең 78 еллыгын билгеләп үтәчәк. Тантаналы өлеш гадәттәгечә 8 сәгать 45 минутта Муса Җәлил һәйкәленә чәчәкләр салудан башланачак. Айзилә Шаймөхәммәтова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Шәп блогер Татарстанда шундый исемдәге медиа мәктәп булдырылды. Бу проект республикада милли мәдәниятләр һәм традицияләр елына багышлана. Танылган блогерлар яшьрәк хезмәттәшләренә төрле телләрдә контент алып барырга булышачак. Хәзер остазлар төрле шәһәрләрдә йөриләр. Бүген алар Шаллыда да булдылар. Алар белән безнең төшерү төркемендә очрашты. Яраткан блогерлары Илнар Идрисовның килүе балаларда шатлык уятты. Ул татар малае образында чыгыш ясый. Еш кына аның профилендә авыл тормышы турында скетчлар күрергә мөмкин. Ул инде 5 ел үз блогын алып бара. Миннән сорадылар, Илнар, сен бит инде видеолар монтировать беләсең. Безгә дә бер любовная история, love story форматында безгә бер видео төшереп бирә алмассың микән дип сорау бирделәр. Мәйтәмәйдәгез, попробуем төшереп карыйбыз. Гастроль вакытында, июль вакытында без аны төшердек. Гастрольдән кайткачтан августта мин аны смонтировал, Инстаграмга куйдым. Һәм ул видео ул вакытта 4 комментарий чыган иде инде. Мин шуңа бик каты шатландым. Хәзер алар яшь блогерларга контент алып барырга, роликлар урнаштырырга һәм башка күп нәрсәләргә ярдәм итәчәк. Хәзер барлык теләүчеләрдән гаризалар кабул ителә. Иң кызыклы авторлар бушлай тренинг ала алачак. Алар кураторлар саны буенча 5 командага бүленәчәк. Безнең хәзер максат ул төрле телләрдә, республикада таралган төрле телләрдә эшләүче бәлки үз телләрен үстерергә теләгән, чуаш телеме, мари телеме, удмурт телеме, шунда яшьсмерләрне, яшьләргә ярдәм итү, аларны блогер булырга өйрәтү безнең максат. Шәп блогер медиа мәктәбенә гаризалар 14 майга кадәр кабул ителә. Бүгенгә 200 дән артык гариза кабул ителгән инде. Айзилә Шаймөхәммәтова, Эльмира Гайнетдинова, Кирилл Хабзей, яңалыклар. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки.
Бесплатный осмотр на катаракту для всех пожилых людей. Телефон 8 917 397 79 72.